Хөрмәтле җәмәгать, икенче бүлеген дәвам итәсе килә, икенче бүлеген чыгарып дәвам итәсе килә теге әңгәмәне. Менә кешенең минемчә сәламәтлеге ул пиала кебек. Мәсәлән, менә кеше нинди урамда матурлык булмасын, гүзәллек, матурлык, оҗмах, Әгәр дә тәрәзә пиаласылы керле булса, ул юньләп күрми, һәммәсе анарга әшәке булып күренә. Шуңа күрә менә тормышта да сәламәтлек булмаса, ул ничек кеше бай булмасын, ни булмасын, бәрібер ул кабул итми, шатланып. Әнә Шопенгауэр Артурның бик акыллы бер җөмләсе бар. Ул әйткән, иң беренче дөньяда иң зур, зур бәхет ди, беренче ди, ул ди кешенең үзенең сәламәтлеге ди. Икенчедән ди, икенче урында ди гаилә бәхете ди. Иң беренче бәхет ди шул сәламәтлек ди. Кеше аңламый. Әле сәламәтлектән аерылгач, соңгыдан искә төшә башлый инде. Инде ул акча куа, теге куа, нитә, кемдер әйткән бит, бит акыллы тор, тормышның бер ярты тормышы кешенең ди акча артыннан баерга дип шул кеше ди шундый максат белән ди тырыша ди, сәламәтлеген хатта бетерә ди. Икенче тормышын икенче бүлеген ди, ул ди шул акчаларын чыгара, шул сәламәтлекне кайтарырга ди. Менә шулай була. Мин әйттем дә, мәсәлән, дәвам итәм дип, дәвам итәсем килә шул, мәсәлән, хакта. Мәсәлән, кибеткә барасыз, матур-матур упаковка. Әле сабыйлар керәләр дә. Хатта теге, күрдегезме, теге чипсы дигән. Анын тыйдылар хәзер сатырга, хатта мәктәптә чипсы белән теге баллы газировканы. Чөнки алар газировка поджелудочная железа шунда бәрә кешенең. Чипсылар бик әшәке, алар канцероген, гел бер генә май да кыздыралар. Менә шушы якта безнең бар бер теге шәһәр буена таралган, әле үзенә калса бу татар да түгел, татар аны юк, үзенә калса татар да түгел, татар түгел, ә үзенә калса ул татар исемен биргән, шунда ниткән анда киоскларында сосискалар сатыла. Бер яктан ул сосискалары бер вакытта мин әнә паркта кыш көнне бик яхшы гына ашыйсым килгән булган, аны карамастан мин икәвен ашаган идем, тәмен сизмәдем. Күрдегезме, инде ач булсаң да хатта. Икенчедән, ул иске май. Иске майны, гел бер майны кыздырырга ярамый, ул бик зыян китерә, канцероген, бик әшәке нәрсә. Шуңа күрә чирләр күбәеп тора. Аны халык аңламый. Безнең кеше шул теге балалар белән кайта да, шуннан хатта ала да, шуны ашата, көн саен шуны ашата, тәмле-тәмле дип. Аны анда-санда кеше, мәсәлән, сатып алса, ул алай зыян китерми, ә гел инде алып торса, зыяны күп. Күп нәрсә, мәсәлән, зыян китертергән. Күп нәрсә. Элек безнең татарлар, мәсәлән, Казахстан чигендә торып, казах халкыннан кабул иткән шундый гадәт, эсседә шалап дип әйтәләр алар, мәсәлән, шуннан соң инде нәрсә айран, айран дип, айранга, айранга сол нәрсә дип, кожи, кожи дип, анда мәсәлән шул нигә айранга, әчегән айранга, мәсәлән, дөге салалар да, пешереп салалар, шуны бер ягыннан тамак туйдыра эсседә, икенчедән ашыйсы килми бит эсседә, икенчедән сусаганны туктата ул, мәсәлән. Бик файдалы шуңа күрә. Ә хәзер кеше, мәсәлән, җәй көне сусадым әле дип, я баллы бер шул теге шипучка алып эчә имеш. Ул зыян китерә, сусаганны туктатмый, кеше аңламый, беркайчан уйламый ул. Әле кемдер әйткән, сез ди үзегезнең ашказаныгызны теге мусорный нәрсә дип уйламагыз ди. Анда төрле нәрсә мусор ташларга була дип. Шуның кебек күбесе менә ашап бетерергә кирәк, ашарга дип әле әрәм була, әрәм була дип ул ачлык вакыттан килгән бер яктан, мәсәлән. Әле теге мин хатта Мазак журнал газетләре бар, бер вакытта укыган идем, бер авылдагы тормыш кызы кияү белән кайтканнар авылга. Анасы пируг пешергәнме? Ансы караеп беткән пиругы. Яри дигән башта ул әнисе. Дуңгызларга бирербез ди. Ә соңдан борылган да кызына карап, карап әйтә икән, ә бәлки сез шәһәргә алып китерсез бу пиругны ди. Күрдегезме, менә әрәм булды, әрәм булды, әрәм була дип, шуңа күрә кеше бер дә уйламый, файдасы бармы, зыяны бармы. А адәм баласына дөньяны яратучы тарафыннан бик кат, бик э, бер ягыннан нинди инде менә beautiful дип әйтәләр инглиз телендә, beautiful. Бик шундый матур, бик яхшы, бик э, нинди прекрасный дип әйтәләр, организм биргән. Икенче ягыннан, мәсәлән, ул аны кеше белми ничек, хатта уйлап та тормый. Ничек э, шуны организм белән, мәсәлән, э, мәктәптә укый, хатта мәктәптә укыган чакта анарга математика, геометрия, инде геометрия әйтерсең тормышта иң беренче. Әгәр дә син ул шул теге нәрсә инде һөнәрең буенча син укырга кермәсәң, инде кирәк тә түгел инде. Мин әле вакытында әллә 6 сыйныфта шундый фикер туган иде, әйтәм, кеше ничәндерче сыйныфтан башларга кирәк специализация. Мин, мәсәлән, вакытында математиканы ташлап, бишлегә укысам да, әдәбият шундый тарихка, нәрсәгә күчкән идем, кызыксына башлаган идем. Шуңа күрә мин әйтәм, кемнең нәрсә сәләте бар, шуңа кирәк. Ә һәммәсенә кирәк сәламәтлек. Менә нинди машина кеше ала хатта. Анын теге ничек укып чыга ничә ай буена. Ул тимер-томыр алыштырырга була, яңаны алырга була. Ә анарга тумыштан бирелә, мәсәлән, организм, гәүдә, төрле органнар катлаулы. Һәркайсына белергә кирәк ничек. Ә кеше ул менә, менә күрдегезме, менә шуны ала да шуны сыра эчә, тәмәке тарта, нитә. Хәзер күңелле булсын, менә хәзер күңелле булсын дип. Ә соңыдан үкенә инде ни. Ә шуңа күрә элек, мәсәлән, ул теге халык бик алдан атарган әйберләр булмаган, тамагы тук булса, кеше шатланган. Бәйрәмдә, мәсәлән, бераз тамагы туйса, шатланган ул. Хатта менә әти-әни мәрхүм сөйлиләр ие. Кунакка барасың, анда ди бал аз генә салып куялар ди. Ул менә монда Татарстанда бәлки күбрәк булгандыр, ә бездә Оренбург өлкәсендә, Казахстан чигендә бал сирәк куялар ди. Әти мәрхүм әйтә, бер капсаң ди, тәмен сизмисең, ике-өч капсаң ди, бал бетә дә кала ди. Шул кебек кеше шатланган шул ризыкларга. Ә хәзер бөтен нәрсә бар. Ә кеше шатланмый. Анарга менә тик э, эчергә кирәк, нитергә кирәк. Ана Америка Кушма Штатларын карыйм, ана Кенигстон дигән хатта анда э, кызыксынып, мин ник алар әйтәм, шунда чирләп йөриләр Филадельфия э, штатында Кенигстон дигән. Алар шул теге нәрсә дигән ксилозин дигән малларны дәвалый торган дару бар икән. Я операциясе, я чирләсә, авыртса бер җире, Шуны бирәләр, ул теге седативный дигән э, э, авыртмый икән шунда, шул чакта. Шул. Алар шуны шул арзан икән, ул э, кануннан тыш түгел икән, шуңа күрә аны рөхсәт икән. Шуңа күрә шул алар алданып шуны кулланалар да, куллары, аяклары череп йөри, әллә нәрсә, язва, язва ди. Шуны төрле-төрле кешеләр төшерәләр аны. Мин элек уйладым, ник әйтәм, нигә шунда? Шулай икән ул менә. Менә алар карыйсың, яшь егетләр, яшь кызлар, чибәрләр, ә нәрсә җитми? Ну, менә алар әйтәсе килә, бер сәбәбе минемчә шунда, кеше тормышында шатланып яшәми, канәгать булып. Ул менә кешегә карый да көнләшә. Менә кеше кайтта анын бәхетле дә түгел алай ул. Ә ул э, кешеләр чит тирә күрше кешеләр караганда моннан көлмәсен дип инде ул тырыша баерга. Мин бай, бай булгач инде бу синоним бәхетле, бәхет, бәхет дип э, кабул итсеннәр дип шу уйлый. Ул инде байлык бәхетнең, бәхетлекнең синонимы түгел инде беркайчан да. Әмма шул кеше алдана шул. Мин дә байысым килә, мин дә байысым килә ди. Ә байлык килә, кеше э, ул элек мәсәлән теге булган төрлечә яшәгәннәр. Менә хәзер индекс счастья дип, мәсәлән, э, алалар, тикшерәләр. Социологический опрос дип атыйлар. Сорыйлар. Менә күрдегезме, менә эчемлек. Социологический опрос дип атыйлар. Э, иң авыр яшәгән хәерче шәһәр э, өлкәләрдә, мәсәлән, илләрдә халык үзен бәхетле дип анарга тыела икән. Күрдегезме менә ничек? Авыр яшәсә дә. Ә, мәсәлән, алыгыз ул теге кайсы бай-бай капиталистик илләрендә, аларда Бай яшәсәләр дә, алар карыйлар урамга чыгып, анда берсе бигрәк тә бай китеп бара. Менә мондый нидә самолеты бар, ни шәхси тагы нәрсә, бу карый да, мин хәерче икән дип уйлана да, шуңа күрә күңеле бозыла. Минемчә шул инде ул. Ул байлык, мәсәлән, әгәр дә бер кешегә, мәсәлән, сәләте булмаса акча ясарга, ул инде ничек үзен гомерен салмасын, сәламәтлеген бетермәсен, анарга инде килми ул, килмәячәк. Инде кеше үзенең яраткан бер шөгыль белән тотынса, шөгыленә шөгыльләнсә, ул кайсы вакытта менә бер сәләте ачылып китсә, ул шунда соңгыдан баеп баеп китә кайсы вакытта менә. Чөнки кеше яраткан эше белән шөгыльләнгән чакта ул ничектер урысча әйтмешли продуктивный нәтиҗәсе менә күрдегезме халкыбыз безнең нәтиҗәсе бик шатландыра. Кеше тормышында яңа дәрәҗәләргә үсә, ия була яңа дәрәҗәләргә. Ничектер я медицинада, я тагы кайда бер тормышның бер сферасында уңышларга ирешә. Шуңа күрә кеше әгәр дә балачактан үзен, балаларын үзен караса, кайсы ни әйтәләр әнә Кешеләр мине әти, әни, әти ди, мәсәлән, шундый-шундый һөнәрдә, һөнәр иясе булды, ә мин дә шул һөнәр белән эшләп китсен дигәни, мин риза булмадым ди. Хәтта бик анда еш-еш шундый очрый күренешләр. Менә автобус, машина дип, лесопед үтеп китсен дә хәзер. Күрдегезме менә? Хәзер менә кеше лесопедка утыра, ул сәламәтлеге турында уйлый, саф һава ди, тагы нәрсә, ә кеше машинада утырып, э, үзе бай дип әллә кем була, ә нәтиҗәсендә кеше ул үзен бәхетле итеп сизми. Менә мин әле элек сөйләгән идем, инде бер вакыт булса, соңыннан да әйтермен, тормыштагы очраган төрле журналист буларак гаиләләр элек гади генә яшәгән, алар үзләрен бераз бәхетле дип сизгән. Ә соңыннан баегач, алар инде кырылышып, әйтешеп, аралаш, ни, үзләре аерылышып киткәннәр. Э, шул акча бүләбез, акча бүләбез дип, акча аркасында күп теге ызгыш гаиләләрдә була. Җәмәгать, сез э, дә гаиләгездә хәләл җефетләрегезгә әйтегез. Э, акча килә дә китә, ә кешенең сәламәтлеге ул китсә кайтмый кызганычка каршы. Шуның белән тамамлыйсым килә. Кызыксынсагыз, тагы дәвам итербез бүтән бер рәвештә. Исән сау торыгыз. Рәхмәт игътибарыгыз өчен.